Җиһанга яңа көн туды. Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 18 август, чәршәмбе көн. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1782 елның 18 августында Петербургта Петр I хөрмәтенә Медный всадник, бакыр җайдак һәйкәле ачыла. 1845 елның 18 августында император Николай I указы белән Рус география җәмгыяте оеша. Шул нисбәттән бүген Россия географлары көне билгеләп үтелә. Еллар уза, көннәр бер-берсен алмаштыра, үткән көн тарихта кала. Шуңа да безнең иң изге теләк, яңа туган көн сезнең тормышыгызда бары тик матур вакыйгалар белән генә истә калсын. Әмма ни кызганыч, тормыш булгач төрле хәлләр була. 35 ел элек, 1986 елның апрелендә Чернобыль атом электростанциясында шартлау була. Бу дөнья тарихында иң куркыныч техноген афәт булып истә кала. Чернобыль җире тулысынча радиациядән чистарып бетсен өчен якынча 300 ел кирәк. Күз алдыгызга китерәсезме? Чернобыль фаҗигасы нәтиҗәләрен бетерүгә, һәлакәттә зыян күргән җирле халыкны эвакуацияләү эшендә татарстанлылар зур өлеш кертте. Бүген әнә шундый каһарманыбыз студиябыз кунагы. Ул галим, Россиянең ат казанган фән эшлеклесе Роберт Ильязов. Роберт Гыйниятулла улы Ильязов биология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының әгъза корреспонденты, Халыкара радиоэкология шурасы әгъзасы, МАГАТЭ эксперты. Радиация белән пычранган территорияләрне реабилитациялау ысулларын, авыл хуҗалыгы җирләреннән файдалану ысулларын, үсемлек һәм терлекчелек продукцияләрендә радионуклидларны киметү юлларын эзләүче галим. Роберт Ильязов Чернобыль һәлакәте нәтиҗәләрен бетерүдә күрсәткән батырлыгы һәм фидакарлыгы өчен Батырлык ордены һәм Чернобыль һәлакәтен бетерүгә 30 ел истәлек медале белән бүләкләнгән. Ул 400-дән артык фәнни хезмәт авторы. Алар арасында 30 монография һәм дәреслекләр бар. 15 фән докторы һәм кандидатларын әзерләгән. Роберт Ильязов 20 ел БМО белән бергәлектә Халыкара ордены белән бүләкләнгән. Роберт әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн сезгә. Менә без инде әйтеп үттек, сезнең исемнәрегезне, аларны санап әйтеп тә бетерлек түгел, алар берсеннән берсе дәрәҗәлерәк, тик шунысын ассызыклап әйтергә кирәк, менә әлеге исемнәрнең бәһасе кеше гомере. Бу ичракта инде әлбәттә сезнең гомерегезгә тиң. Сез фәнни хезмәткәр буларак моны бик яхшы белә торып, радиация эшенә һәм инде менә шушы Чернобыль фаҗигасының иң үзәгенә кергәнсез. Быел инде авариядан соң менә 35 ел узды. Һәм хәзерге вакытта анда вазгыять ничегрәк? Мин Чернобыль шәһәрендә эшләдем. Һаман да менә ул институтта научный консультант булып саналам. Анда бик еш барып йөрим. Булай 25 ел яшәдем Белоруссиядә. Икенче Чернобыль шартлаганнан соң икенче көннек без анда булдык. Мин вакытта Мәскәүдә яшәдем. Как безне беренче командировкага җибәрделәр. Радиолог булып инде ул вакытта. Шул менә без анда килеп, үзебезнең менә как профессионал эшләрне алып барып, 38 авылны эвакуировать иттем. Мин шулай итеп менә халыкны сакладык, чтобы күбрәк дозалар алмасыннар дип, шуның өчен. Ондан соң инде шул 25 ел арасында бик күп технологиялар эшләдек. Халыкны именно нитеп саклау итеп, ашамлыклар самы алырлар дип, шуңар өчен менә шул дозаларны киметер өчен дип, шул шундый технологиялар эшләп, бүгенге көндә Белоруссиядә менә халык анда яши. Ул бик күп җирләрне уже кире кайтардык. Анда хәзер бик авыл хуҗалыгы үз эшләрен алып барып, менә ит, май, шул будайлар, сарыклар шунда башында җыештыралар. И шуның өчен менә
Бүгінгі күнде Беларусияда Чернобыль якларында андай әйтер едім шундай проблемалар жоқ қазір. Беларусиядан келетін продукциялар Татарстанға енді алар бик чиста, бик качественный. Менә шуның гарантия бар, и шуның өчен безнең институт, менә без галимнәр бу технологияларны шулай менә эшләп, һаманда шулар белән бергә мәшәкатьләнәбез. Чернобыльнең иң зур менә ни заманы булды инде, халыкка бик күп авырулар булды. Без аны беренче көннәрдә шулай булыр дип уйлаган. Аныбыз да юк иде. И шуның өчен хәзер менә 30 еллар, 35 еллар үткәннән соң уже аңладык инде менә ни өчен шулай килеп чыкты дип. Оказывается, менә шул менә Чернобыльнең бик күп мәшәкате авырулар булды инде, щитовидкага, рак авырулары. Менә щитовидканың рак авырулары 100 тапкыр артылды Чернобыльдән соң. Әгәр оказывается менә шул җавабы бөтенләй булган икән, менә безнең шул щитовидкага органик йод җитми. Менә шуның өчен Татарстан, бөтен Россия безнең бит эндемичный менә шул йод дефицит диләрендә урысча әйтәләр дә. Менә йод җитмәве бигрәк начар шул килеп чыкты Чернобыльдә. Чернобыльдә гына түгел, ул хәзер ул бөтен җирдә шулай менә Россиянең 85% территориясе менә йод җитми. Менә Татарстанда бигрәк инде Поволжье шулай менә. Монда ни шулай килеп чыга ул шундый менә. Аның шишле бармы соң, Роберт әфәнде? Менә сез әйтәсез, йод җитми дип. Аның менә җитмәү монда хәзер экологиядә, конечно, обязательно не ушул техноген менә шул ниләр выброслар, менә сам менә йод җитмәү менә безнең җирдә менә йод юк, ул шуңар менә гел йод дефицит, менә хайваннар шул итләр, сөтләр, йомыркалар менә ашыйбыз, анда йод җитми. Менә шуның өчен без менә бүген шундый липосомальный технология белән алып барып шул органический йод алып кайтабыз. Нидән? Шул Архангельскидан менә шуннан диңгездән табып йод водоросльләр шуларны итеп, безнең технология белән шул липосомаларга утыртып, шулай итеп менә шул без йодны шулай технология нанокапсулага куеп, шул ул йод менә хайван организмнары аркылы итеп, сөтләр аркылы шул сөтләрне уже бул комбинатта төрле ашамлыклар ясап, менә йогуртлар, катыклар, кефирлар, шунда барсында йод булырга тиеш. Безнең технология кулланганнан соң, шул бөтен ашамлыкларда йод саклана. И шуның өчен менә без менә шулай дип уйлыйбыз, менә халык менә кеше йодны көндә шул ашамлык белән алырга тиеш, организмга биткерә тиеш да. Таблеткалар белән генә дип ул эшне, ул проблеманы яшәп булмый, потому что халык менә кеше көндә менә шул ашамлыкларны кертеп, ул йод көндә керергә тиеш организмга. Шул вакытта безнең менә щитовидка ул вакытта уже дефицит дигән нәрсә булмаячак, и бик күп авырулар, ниләр, особенно балаларга кирәк ул. Балаларга менә йод җитмәгән вакытта алар бит менә шундый физически бигрәк авыр нитәләр, ослабленный булалар, аннан соң умственное развитие отстает. И шуның өчен менә бөтен дөньяда шундый проблема бар ул менә. Мин эксперт мәгате булачак, бик күп совещаниеларда булып, менә бар да мин әйткән менә безнең технологияны бик күп җирдә менә заседание Всемирной организации здравоохранения тоже безнең якта гөлсиләй. Аннан соң менә безнең технология белән хәзер Нобелевский комитетның бигрәк интересоваться итә. И менә без декабрь аенда без Нобелевский комитетта доклад ясарга тиешбез. Шул безнең результатлар турында. Сез бу фикерләрегезне китапларда да язгансыз, менә шул китапларны менә беренче менә шундый китап чыгардык. Менә биоциклы и йододефицит. Менә шунда бу китапта бөтенләй яхшы күрсәтелгән. Менә безнең концепцияда менә
менә Татарстанда ничек кулланырга икәнне ансы да язылган әйбәтләп. Беренче менә бу китапта беренче тапкыр менә без аңлатып халыкка инде шул бирдек. Менә нәрсә дигән бу йод, менә шул менә йод җитмәгән вакытта менә шул менә минераллар менә кешенең организмыннан кыйлып чыгалар икән. Менә шундый микроэлементозлар килеп чыга. Шуңа менә бу китапны инде менә без конкретно инде бер Татарстан өчен дип яздык аны урыс телендә, инглиз телендә яздык. Менә шунда куйдык менә концепция менә бу хәлне, менә бу проблеманы нинди белән ничек индергә итеп, шул итеп халыкка шундый ашамлыклар йод белән булырга тиеш дип аны язып куйдык. Безнең былтыр менә август айында нидә самый совет директоров Татнефтехиминвест безне бик алар иттеләр, аңлыйлар. Безнең Рафинат Саматовичка бик зур рәхмәт. Самый заседание совет директоров безнең алар аңладылар и безгә шулай итеп булышабыз дип постановление чыкты, протокол. У технологияны хәзер авыл хуҗалыгына кертеп инде шул инде әйтсәк без нигә беренче перед Татарстанга яхшы ясыйбыз инде беренче тапкыр. Ул Россиядә андый технология юк, ул бөтен илдә андый технология юк. Без менә шул технологияны кертеп авыл хуҗалыгына шул ашамлыклар алып шул вакытта без бөтен Россиягә илгә күрсәтер идек менә шундый технология, инновационный технология Татарстанда шундый менә әйбер бар дип. Безнең менә бу технологияны икенче бик күп регионнар кулланучы булалар, сорыйлар бездән, менә безгә килегез, бездә эшләгез. Мин һәр вакытта әйтәм, мин яшим Татарстанда, беренче без Татарстанда бу технологияны эшләтеп ибәргә тиеш. Менә минем шундый исәп, бу бөтен Россиянәдән икенче регионнардан Татарстанга килерләр дип менә өйрәнергә, шул технологияны кулланырга дип. Шулай менә өметем бар. Алла бирсә, менә шуны авыл хуҗалыгының менә шул булышуын китеп калабыз. Менә шул технологияның киләчәге бик зур. Шуның өчен менә шулай итеп беренче аны без күрсәтергә тиеш. Үзебез республикабызда, ул безнең республикабыз өчен бик зур дәрәҗә булачак ул. Роберт әфәнде, менә чынлап та без әйттек инде, сез бөтен тормышыгызны шулай халыкка ярдәм итүгә багышлагансыз. Сез бит әле үзегезнең туган җирегез Чүпрәле районы. Алёшкин Соплык авылында анда укучы алдынгы укучыларга стипендиялар да бирәсез икән, әйеме? Менә бу стипендиялар бирү ул бит инде ул укучыларга ярдәм итү һәм аларга ниндидер русча әйткәндә стимул бирә. Алар тәргеш бирә һәм инде алар сезнең кебек галим булырга тырышалар шулай бит. Шулай менә мин үзем Чүпрәле районында Иске Дуган авылында туган кеше. Дуган безнең нидә авылда 4 кенә класс укыдык. Аннан соң 5нче класстан соң 8нче класска кадәр Күрше авылга көндә 6 километр нигә шулай йөреп, не туда обратно дигәндә 12 километр шулай итеп 8нче класска кадәр Алёшкин Саплык дигән мәктәптә укыдым. Ул хәзер инде Алёшкин Саплыкның средняя образовательная школы безнең земляк исемен алып бара, Дементьев, бывший министр авиационного строения СССР. Ул безнең земляк Күрше авылдан, Дементьевлар бик танышлы кешеләр инде алар. Менә мин беренче менә безнең республикада шулай дип уйладым. Үзем укыган мәктәптә шул балаларга именной стипендия биреп, менә шул аларга әзрәк дәрт бирерлек дип балалар. Авыл балалары бит хәзер менә шәһәргә караганда аларга безнең заманда җитми мотивация дигән нәрсә менә шунда менә карасыннар дип менә мин шул авыл мәктәбенә килеп шул менә ниләр очрашулар була иде. Елда кайта идем мин анда шундый публичный лекциялар итеп. Баның соң уйладым, мәтәм булар бит инде буларга булышырга кирәк. Шуның өчен менә хәзер нидә без шундый протокол белән оформить иттек аны, устав ясап, именной стипендию учредить иттек инде, именной стипендию профессора Ильязова.
Бу ел менә бу школ мәктәптә инде 6 балага именно стипендия бирдек. Старший класслар 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы класслар. 11-нчы класстан 2 бала, алар менә Чебоксарский, Чувашский государственный университетка, берсе медицинский факультетка кирде, лечебное делога, берсе экономикага. Алар горурланалар, без именной стипендия алдык, безнең выпускник шундый кеше менә дип менә Чебоксарский университетта тоже бугалыманда алар мине чакыралар, публичный лекциялар укыйм. Менә алар өчен менә шул итеп менә хәзер директор, мәктәпнең директоры әйтә, Роберт абый, хәзер бездә менә 2нче елга отличниклар 3 тапкыр күбрәк булырлар ди. Бүтән булсыннар, безгә битендә әйбәт менә шуның өчен менә үз туган якны булышырга кирәк. Менә шуның өчен балаларга шул зур галимнәр алып, тоже галимнәр булып, врачлар булып, үз якка кайтып эшләсеннәр авылларда, менә галим булып, врач булып, менә хәзер бит үзегез беләсез, авыл хуҗалыгын, авыл тормышын менә шулай итеп, әгәр булышмасак, ул авыл таралачып бетә, ул яшьләр кайтмый. Булай итеп, менә башла яшьләр кайтачак дип уйлыйм. Алар тем более без аларны менә шул укыган вакытта университетларда, әле ул вакытта тоже менә ни сопровождать итеп барабыз, шул дип аларга бик ошады. Әйе. Менә хәзер 1 сентябрьдә шунда кайтырга исәп, алар 1 сентябрьдә үзегез беләсез, алар менә шундый день знаний дигән белем көне булачак. Менә шунда кайтырга исәп, тоже алар белән сөйләшеп, шулай итеп менә нинди университетларга кергә исәпләре бар дип. Менә анасын ул мәктәптә безне тоже ачтык библиотека, минем исемдәге Галим библиотекасы була, научный библиотека. Анда мин кайтардым бик күп китаплар, үземнең библиотекадан балалар бик күп менә шундый кызыксыналар икән, укыйлар, безнең менә китапларны интеллер кызыксыналар икән. Минем өчен менә шул рәхәт күңелемдә, менә шулай итеп менә шул булышсак, менә безнең яшьләр үз туган якларына кире кайтырлар дип уйлыйм. Әйе, шулай булсын. Бик зур эшләр башкарасыз, Роберт әфәнде. Чынлап та без бик сокланып тыңлап утырдык. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба да очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Зур эшләр эшләнгән җирдә дөньяда зуррак, кешеләр дә олырак була дип яза Разил Валиев. Үзебездән соң якты эз калдырык, мактап сөйләрлек булсын. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.